bir театрда ярты гасыр һәм 300ләп роль. Рольләре аның төрледән төрле, җитди һәм көлкеле. Шул ук вакытта алар барысы да гаҗәеп осталык һәм табигыйлык белән, ышандырырлык һәм инандырырлык дәрәҗәдә уйналганнар. Шәүкәт абый Бектимиров турында мин чынлап тұрып бик күп сөйлей алам. Чөнки без аның белән Татар дәүләт академия театрында 40 елга якын бергә эшлибез. Һәм мин аның белән бик күп спектакльләрдә партнер буларак уйнадык. Һәм Шәүкәт абый ул бүгенгесе көндә дип әйтәм, электән үк шулай. Ул татар халкының күңеленә кереп урнашкан чын мәгънәсендәге чын халык артисты. 55 ел театрда эшләү дәверендә миңа бик күп рольләр өстендә эшләргә туры килде. Шуларның истә калган, хәтердә калган рольләр шактый. Аеруча истә калган рольләрнең берсе Владимир Ильич Ленинның 100 еллыгына уелган Погодинның Третий патетический, татарчасы Баһадирлар дип атала. Бик каушадым, бик курыктым, бик дулкынландым билгеле Ленин турында спектакль уйнаганда. Ленинның тавышы әле чыкмый сәхнәгә. Мин әйтәм, ничек икән? Мин уйлап торам, әзер булып. Мин әйтәм, нәрсә булыр? Ничек кабул итәр мине зритель? Тамашачы дип. Ленин сәхнә артыннан тавыш бирә. Ленин үзе юк әле. Сәхнә артыннан ул килә үзенең эшчеләр белән заводка килгән була ул. Әле мине күрмәгәннәр иде тамашачы. Күрмәс бер минем тавышымны ишетеп, тамашачы аякка басып кул чаба башлады. Менә шул бик хәтердә калган. Мине бик шул дулкынландырды. Һәм шул менә Ленин уйнаганда ул бик зур ышаныч тудырды миңа. Дәүләтебезнең иң югары органының депутаты вазифаларында ул бик лаеклы рәвештә, чын мәгънәсендә Бектимировча шәүкәтле итеп башкарды. Әгәр дә Туфан гомерендә бары тик әлеге пьесаны гына язган, Марсель Сәлимҗанов шушы бер генә спектакльне куйган, Шәүкәт Бектимиров бары тик бу рольне генә уйнаган булса да, аларны классиклар дип атап булыр иде. Татарстан президенты Минтимер Шәймиев чын мәгънәсендәге халык спектаклен һәм аны тудыручыларның хезмәтен әнә шулай бәяләде. Тагын да искәртик, Бектимиров уйнаган рольләрнең саны 300. Шәүкәт абый, сезгә бик зур рәхмәт. Безнең авылыбызны тарихка керткән өчен. Сезгә зур бәхетләр телим, уңышлар. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт.